Районда спорт акробатикасы белән шөгыльләнүчеләр саны елдан-ел арта, популярлаша бара. Әлеге спорт секциясына кызлар гына түгел, хәтта малайлар да яратып йөри. Шушы көннәрдә югары Яркәйнең физкультура сәламәтләндерү комплексы базасында чемпион бул исеме астында спорт акробатикасы буенча Илеш районы беренчелеге узуы моның ачык мисалы булды. Зал яшь акробатлар һәм аларның ата-аналары, карт әтиләре белән тулы иде. Көч, җитезлек, сыгылмалы күнегүләрендә 2004 елда туган һәм аннан кечерәк яшьтәге 172 бала катнашты. Иң беренче тәҗрибә туплаган гимнастлар 3 төркемгә, яисә ялгызы, парлы һәм пирамидалы төркемнәргә бүленеп, үзара көч сынашты. Катнашучылар колесо, мост, рандат, шпагат, ласточка, колобок, тик-так, лодочка һәм башка бихисап элементларны башкаруда үз осталыкларын күрсәтте. Аларның чыгышларына жюри әгъзалары үз бәяләрен биреп барды. Аннары яңа гына гимнастика белән шөгыльләнә башлаган яшь гимнастлар. Балалар бакчаларында тәрбияләнүче кызлар һәм малайлар күрсәтмәле чыгышларын тәкъдим итеп сокландырды. Әйтергә кирәк, гимнастлар бәләкәй генә булуларына карамастан берничә ай эчендә бик күп төрле күнекмәләргә өйрәнеп өлгергәннәр.
Әлбәттә, мотор чараны карарга, яшь гимнастларга көч биреп торырга, аларның уңышларын уртаклашырга бик күп ата-аналар, карт әтиләр, дәү әтиләр дә килгән иде. Без бүген спортивная акробатика буенча соревнованиега килдек. Минем ике кызым да бик яратып йөриләр. Виктория, Виолетта. Виолеттага 4 яшь, ул быел гына йөри башлады сентябрьдә гына. Шулай да 9 ноябрьдә Уфага да выступать итәргә бардылар, созвездие искусствка. Олы кызым Виктория 2нче ел йөри. Былтыр 2нче урын алган, быел 5нче урын алырбыз инде. Нык яратып йөриләр, өйдә дә бик нык матур итеп шөгыльләнәләр. Физкультура сәламәтлекләре өчен дә файдалы, фигуралары да матур булсын өчен, кыз кешегә физкультура нык файдалы һөнәр. Бүген соревнованиега килдек инде, бүген җыелыш балалар белән. Мин внучкам белән килдем. 1 ел йөрибез уже менә спортивный учреждениегә. Бик ошай безгә. Гөлнур Назимовна бик әйбәт менә алып бара инде безнең балаларны өйрәтә. Шуңа бик куанабыз, шатбыз. Бүгенге ярыш менә бик матур үтте. Бүтән родительләр дә куанып карап утырдык инде, кул чабып. Шушындый матур мероприятиялар узгарган өчен бик зур рәхмәт оештыручыларга. Балаларга спорт акробатикасы серләренә өйрәтүгә Илмира Хафизова һәм Илсира Әхәдуллина күп көчен сала. Аларның кул астында шөгыльләнүче балалар район җирлегендә үткән ярышларда гына түгел, республикада оештырылган бәйгеләрдә катнашып, зур җиңүләргә ирешә. Спортивный акробатикага 172 бала йөри. Бүгенге көндә 21 декабрьдә без олы ярыш үткәрдек. 172 бала да катнашты. Үзләренең өйрәнгән элементларын күрсәттеләр. Бик нык матур булды ярышларыбыз. 2019 елның азагында без чыгардык үзебезнең ел буе эшләгән элементларыбызны. Biz быел родительләр белән бергә рамдат алдык. Родительләргә 1000 рәхмәт. Һәр вакытта ярдәм итәләр. Бүген безнең первенство Ижевского района по спортивной акробатике үтте. Монда минем руководстводан 67 бала участвовать итте. Аллаһка шөкер, елдан-ел арта балалар. Балалар нык способный. Алар белән төрле элементларга өйрәнәбез. Былтыр biz индивидуальный гына комбинация күрсәтсәк, быел безнең парный комбинация, тройка комбинациясы кызлар күрсәттеләр. Алдагы елны Алла бирсә, Шокмагыш районында тоже акробатика буенча ярышка әзерләнәбез. 10 февральдә үтә. Апрель айларында Алла бирсә, чакырабыз Шокмагышларны, Шораннарны, Бакалы районнарын. Балаларга да, родительләргә дә зур рәхмәт. Бүгенге улы мероприятияны поддерживать иткән өчен. Бу көнне бәйгедә катнашкан барлык балалар да грамоталар һәм медальләр белән бүләкләнде. Чара бергәләп флешмоб бию белән тәмамланды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясы.